Сәлемсіз эфирда Татарстанның күншығыш хәбәрләре студияда Резида Шамсуллина. Бүгінгі программада алар түрлі һәм шулык вакытта бер төрле 18 пар игезәкләр бәйгедә катнаштылар. Гадәти булмаган ярыш Әлмәттә инде 15-нче ел үткәрелә. Әлмәт районында 14 яшьлек яшүсмер һәлак булды. Фаҗига Тайсуган авылы янында дүшәмбе көнне кичке якта теркәлә. Урынга шундук оператив хезмәтләр чыкты. Ознакай районының Мөслим авылы җирлегендә сабанчылар ярышы булып узды. Ел сайын үткәрелә торган мондый чарада быел районның 12 сабанчысы көч сынашты. Эшкә велосипедта шундый исем астында Әлмәттә акция оештырылды. Шәһәр халкы рәхәтләнеп 4 тәгәрмәчле транспорт чараларын 2 тәгәрмәчлегә алыштырып эшкә барды. Ә юлда аларны энергетик нокталар көтте. Сишәмбе иртәсе ЮВТ-24 телеканалының кайбер хезмәткәрләре өчен спорттан башланды. Эшкә велосипедта Бөтен Россия акциясе Әлмәттә 2 тәгәрмәчле транспорт сөючеләрне берләштерде. Ул иртәнге 7-дә старт алды. Шәһәрдә энергетик нокталар эшләде. Аларда волонтерлар махсус җыелмалар тараттылар, барлыгы 500. Вода, перекус легкий, салфетки и различные подарочные купоны. Бу акциядә әлмәтләр елдан-ел күбрәк катнаша. Ул беренче тапкыр гына узмый, бары тик локациялар гына үзгәрә. Халык бик теләп автомобильдән альтернатив транспортка күчә. Вообще классно, я каждый... Мин ел сайын катнашырга тырышам. Шул кадәр шатлыклы чара. Кушылыгыз, бу бит көне буена җитәрлек яхшы кәеф. Вообще классно, супер. Не первый год. Искиткеч беренче ел гына катнашмыйбыз. Әлмәт шәһәрен юкка гына велосипедлы кала дип йөртмиләр. Биредә 120 чакрым озынлыктагы велоюллардан алып, махсус светофорларга һәм ял итү зоналарына кадәр бар. Цель этой акции – популяризация. Бу акциянең максаты сәламәт яшәү рәвешен популярлаштыру һәм транспортның экологик ягы өчен, ягъни кешеләр экологик транспорттан файдалансын һәм үз сәламәтлекләрен яхшыртсын өчен. Барлыгы 5 энергетик нокта эшләде. Әлмәт иҗтимагый үзәге янында, Комсомол паркында һәм Студентлар скверында, Гафиатуллин төзүчеләр чатында һәм Олимпия резервы мәктәбе янында. Оештыручылар велосипедчыларны иртәнге 9-га кадәр көттеләр. Әлмәт районында 14 яшьлек яшүсмер һәлак булды. Фаҗига Тайсуган авылы янында дүшәмбе көнне кичке якта теркәлә. Тикшерү оператив төркеме һәм Әлмәт шәһәр прокуроры белән бергә безнең хәбәрчебез дә урынга чыкты. Нефть качалкасы янында җыелганнар булган хәлгә ышана алмыйлар. 14 яшьлек егет көндез дуслары белән сарык көтәргә чыккан һәм өенә әйләнеп кайтмаган. Яшүсмер үзенең адымы белән юлдашларының күңелен күтәрергә теләгән һәм штангага куллары белән асылынган. Механизм башта кулын, аннары баланың үзендә тартып керткән. Алган җәрәхәтләрдән ул урында ук вафат була. Дежур частька кичке 7-нче яртыда шалтырату килә. Урынга шундук оператив хезмәтләр чыкты. Качалкадан һәлак булган яшүсмерне коткаручылар төшергән. По предварительным данным, 14-летний мальчик получил травмы, несовместимые с жизнью. Беренче мәгълүматлар буенча 14 яшьлек малай нефть качалкасы станогында алган җәрәхәтләр нәтиҗәсендә үлгән. Хәлне ачыклау өчен Әлмәт шәһәре прокуроры Илдар Исмәгыйлев та урынга чыкты. Тикшерү оештырылды. Аның нәтиҗәләре буенча прокурор чараларын кабул итү мәсьәләсе хәл ителәчәк. Вафат булган егет 4 балалы гаиләдә иң олы бала була, өйдән торып белем ала. Аның фаҗигага китергән гамәленең сәбәбе нәрсәдә икәнен хәзер белгечләр ачыклый. ЮВТ-24 ришвәтчелектә гаепләнгән акушер-гинеколог эшен күзәтүен дәвам итә. Утырышка әлеге табипта бала тапкан хатын-кызлар килде. Алар ир-атны нахакка гаеплиләр дип саныйлар. Әлмәттә акушер турындагы эш киң таралыш алды. Социаль челтәрләрдә чик кую чарасын сайлау турындагы яңалык астында кешеләр үз фикерләрен ачык белдерәләр. Табипта бала тапкан хатын-кызлар гаепләнүче ягына бастылар. Алар яхшы табип акча алмый дип белдерәләр. Анда бала таптым, барысы да рәсми рәвештә касса аша булды. Шунда ук рәсми килешү төзергә җибәрде. Бик яхшы табип, бик кызганыч. Бик шәп табип, кызымны анда таптым, табипны кайтарыгыз, былай да бала табар кеше әз, ул авыр хезмәтнең профессионалы.
2022 елда аңарда бала таптым, иң яхшы табиб. Нәкъ менә аңа эләгү бәхете елмайды, һәм аңа тыныч эшләргә ирек бирмәүләре бик кызганыч. Гаепләү ягы белән килешмәүчеләрнең кайберләре яңа утырышка да килде. Алар барысы да белгечне нахакка гаеплиләр дип ышанган әниләр. Скажу так, что доктор замечательный, я не услышала от него никакого негативного слова. До всего процесса. Бик яхшы табиб, мин аннан бернинди тискәре сүз дә ишетмәдем, ахыргача ул минем янда булды. Ул психолог буларак та, табиб буларак та иде. Искиткеч табиб, минем өчен ялган гаепләү, мин анда 2 бала таптым, һәм шуны әйтә алам, ул беркайчан да бернинди түләү дә таләп итмәде. Әйе, без күп, тик бу бер өлешебез генә, әлбәттә, барысын да кертмәделәр. Анда әле урамда коляскалар белән кызлар бар. Безнең төркемдә 300 кеше. Әгәр кирәк булса, безнең табиб өчен алар сүз бирергә әзер. Эш буенча суд тикшерүләре дәвам итә. Гаепләнүчегә гаепләү бәяләмәсен укыдылар. Исегезгә төшерәбез, эш материаллары буенча табиб пациентлардан ришвәт алуның 8 очрагы буенча гаепләнә. Сайланган чик кую чарасы билгеле бер гамәлләрне тыю табиб өчен 7 августка кадәр гамәлдә булачак. Халыкны эш белән тәэмин итү үзәгендә вакансиялар ярминкәсе үтте. Бирегә мәктәп укучылары чакырылды. Аларга төрле өлкәләрдәге компаниялар эш тәкъдим итте. Җәйге яллар чорында яшь эш эзләүчеләрне тагын нәрсә көтә? Алдагы сюжетта. Җәйге чор барлык яшүсмерләр өчен дә ял һәм күңел ачу түгел. Күпләр инде 14 яшьтән башлап эш табарга омтылалар. Җәйге яллар башлану белән мәшгульлек үзәге балаларны туры килерлек вакансиялар тәкъдим итү өчен чакырды. Просто хочу деньги зарабатывать. Әти-әнидән сорамас өчен акча эшләргә телим. Без дус кызым белән килдек, бергә эшләргә телибез. Ел сайын үткәрелә торган ярминкә җәйге яллар чорында бәлик булмаганнарны эшкә урнаштыруга юнәлдерелгән. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, 18 яшькә кадәр эш көненең озынлыгы кыскарак. В зависимости от возраста регламентируются разные. Яшькә карап балага эшләргә мөмкин булган төрле вакыт регламентлана. Мәктәпләргә, яшүсмерләр клубларына, шәһәрнең спорт объектларына эшкә урнашу. Бу формат көненә 3 сәгать, ай дәвамында атнага 5 көн. Эшне төрле өлкәдәге компаниялар тәкъдим итте, юл хезмәтләреннән алып җәмәгать туклануы һәм спорт оешмаларына кадәр. Роберт Ганиев билгеләп үткәнчә, яшүсмерләргә мәшгульлек үзәге аша рәсми рәвештә эшкә урнашу отышлы. Благодаря поддержке Министерства труда Республики Татарстан нами выделяется. Татарстан Республикасының хезмәт министрлыгы ярдәме белән безнең аркылы 2650 сум күләмендә финанслау бүлеп бирелә. Беренче чиратта бу хезмәт тәҗрибәсе туплау, хезмәт эшчәнлеге белән танышу һәм социализация. Бу җәйдә Әлмәттә 14 яшьтән 18 яшькә кадәрге 750 бәлик булмаган баланы вакытлыча эшкә урнаштыру планлаштырыла. Авыр тормыш хәлендә булган 450 яшүсмерне эш белән тәэмин итүгә җирле бюджеттан 5 миллион сумга якын акча бүлеп бирелгән. Алар төрле һәм шул ук вакытта бер төрле 18 пар игезәкләр шул ук исемдәге бәйгедә катнаштылар. Гадәти булмаган ярыш инде 15-нче ел үткәрелә. Аның өчен балалар иҗади номерлар әзерлиләр. Бу балаларга тумыштан ук дуслары булу бәхете елмайды. Шәһәр паркында ел сайын үткәрелә торган игезәкләр бәйгесендә игезәкләр, 2-3 бер төрле игезәкләр очрашты. Әдилә, Әмирә һәм Әминә конкурста инде күп еллар чыгыш ясыйлар. Кызлар музыка мәктәбендә шөгыльләнәләр, скрипкада һәм клавишлы уен коралларында уйныйлар. Также мы ходим на лыжи и тоже часто бывает. Шулай ук без чаңгыга йөрибез, анда да еш кына ярышлар була. Скрипкада төрле әсәрләр белән чыгыш ясыйбыз, ансамбль белән дә ялгыз да уйныйбыз. Бәйгенең шартлары буенча балаларга иҗади визитка әзерләргә кирәк иде. Ничек кенә гаҗәпләндермәделәр, җырладылар, биеделәр, шигырьләр укыдылар. Конкурсантларга Әлмәт ЗАГС идарәсе башлыгы да ярдәмгә килде. Они все такие интересные, похожие друг на друга. Мне стало прям на душе весело. С начала этого года на свет появились. Алар барысы да шундый кызыклы, бер-берсенә охшаган һәм миңа бик күңелле булып китте. Быел ел башыннан бирле безнең районда шундый 7 игезәк дөньяга килде. Аларга кайгысыз балачак бәхет телим. Әти-әниләре янәшәләрендә булсын, ә без улылар һәр вакыт янәшә булырга һәм ярдәм итәргә тиеш.
Игезеклер бәйгесе шәһәрдә инде 15-нче ел рәттән үткәрелә. Насколько я знаю, это Белүемчә, бу бәйге уникаль, Татарстан Республикасында бердән-бер, һәм Россиядә аны бик азлары үткәрә дип әйтергә була. Шуңа да карамастан теләсә нинди бәйге ул ярыш, монсында дуслык җиңде. Барлык катнашучыларга бүләкләр һәм дипломнар тапшырылды. Быел барлыгы 18 гаилә катнашты. Азнакай районының Мөслим авылы җирлегендә сабанчылар ярышы булып узды. Ел сайын үткәрелә торган мондый чарада быел районның 12 сабанчысы көч сынашты. Бәйгенең ничек узуы, җир эшкәртүдә кем җиңүе хакында коллегаларыбыз сюжетында. Җир сөрүчеләр арасында үткәрелә торган һөнәри осталык бәйрәме, хезмәт бәйрәме бу. Катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләде. Авыл хезмәткәрләренә рәхмәт сүзләрен җиткереп, алдынгыларга, юбилерларга бүләкләр тапшырды. Үзебезнең алдынгы механизаторларыбыз, бөтен хуҗалыклардан килгәннәр, без инде аларга уңышлар телибез. Барысы менә быел 100 меңнән артыграк гектарда безнең инде язгы кыр эшләре алып бардык. Монда инде чәчү дә, тукландыру да, тырмалау да. Бүләкләнүчеләр арасында авыл хуҗалыгында комбайнчы булып эшләгән, 42 ел хезмәт стажы булган Риф Мәхдиев тә бар. 70-нче елдан берле эшләдем инде мин шул комбайнда. Скачитердан эшли башладым, андан соң инде соңгы вакытта донда эшләп туктадым. Насих абый Шакиров шулай ук 40 елдан артык гомерен җир эшенә багышлап трактор егәрләгән. Götürüş traktörde seçtim. 4 traktör tozdurdum ben. Özüm neyim şayan devirde. Şulinde bir koyak çıkmadım şunda işledik. Armeden koytu bilen gitkinçe de şunda işledik. Koytkaçta şunda. Сабанчылар ярышы районда ел сайын уздырыла. Быелгысы Мөслим авылы җирлегенең иң күңелле урыннарында уза. Хуҗалыкның 2900 гектар җирендә эшләр матур гына алып барыла. Көбейте көнбагыш чәчтек быел. 1000 гектар, 890 гектар көнбагыш чәчтек. 1000 гектарда бер төрле культура чәчтек язгыларын. Инде көзге байларыбыз быел шундый яхшы. 100 гектарда көзге байларыбыз бар. Механизаторларның эшләрен тәҗрибәле хөкемдарлар бәяләде. Алар эшкәртелгән җирнең тигезлегенә, сыйфатына, тирәнлегенә игътибар бирде. Бәйгедә җиңүчеләр 2 категорияда җирне каплатып сөрү һәм өстән сөрү буенча билгеләнде. Беренче төрдә беренчелекне Закирова Ландыш Әхәт кызының крестьян фермерлык хуҗалыгының трактор йөртүчесе Айнур Закиров алды. Мәктәптә укганда эшлим инде. Мәктәптәсендә шунда эшләдем, команда, ана киттем техникумга. Техникумны бетереп кайттым. Бөгелмәдә укыдым инде. Шул аннары шул җирлектә инде, шул җирдә җир тартты шунда үзенә. Шуңа күңелле рәхәт, бу җирдә эш янында шикелледер. Үземә ошый. Икенче төрдә җиңүче булып Габдрахманов Ленар Габделхай улы хуҗалыгыннан Айрат Мөхәммәдиев танылды. Армиядан кайту белән 90-нчы елдан бирле КФК башта баланны бүләк хуҗалыгында водитель булып эшләдем инде. Яңадан КФК улы калды, КФК Габдрахманов оешты. Менә шуннан бирле механизатор булып, водитель дә булып йөрибез инде, әйбәт. Шулай ук иң яшь һәм иң өлкән яшьтәге катнашучылар да бүләкләнде. Сабанчылар өчен табигать кочагында иң матур җырлар яңгырады, спорт ярышлары да оештырылды. Илмира Шарифуллина, Руслан Ярмиев, Алмаз Иксанов. Махсус ЮВТ 24 каналы өчен Азнакайдан. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.